Төркия башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 5 май сишәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкырда булганлыкта TRT-dinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вотис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән Төрки дөньяның мәдәни мирасы язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Иран матбугат чаралары АКШ көчләре Ормуз бугазында кечкенә йөк кемәләренә һөҗүм итү нәтиҗәсендә тыныч халыктан 5 кешенең һәлак булуын җиткерде. Тасним хәбәр агентлыгы хәрби чыганакка сылтама белән кемәләрнең Оманнан Иранга тыныч максатлы йөк ташуын һәм аларның инкыйлаб сакчыларына карамавын белдерде. Чыганак һөҗүмне АКШның инкыйлаб сакчыларына кагылышлы тиз кеме операциялары турындагы борчылулар аркасында башкарылган ашыгыч гамәл дип атады. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи сәяси кризиска хәрби шешелеш юк дип белдерде. АКШны һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләрен Ормуз бугазында киеренкелекне арттырулары турында кисәтте. Аракчи сөйләшүләрдә ирешелгән алгарышка зыян китермәү кирәклеген әйтеп, Вашингтонны киңрәк конфликтка тартылудан кисәтте һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең дә сак эш итәргә тиешлеген белдерде. Аракчи шулай ук АКШның коммерция корабларын озату планында кире какты. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Авропа берлеген Төркиянең конструктив тотышын какшатырга мөмкин булган сүзләр һәм гамәлләрдән тыелырга чакырды. Бу тотышны танырга кирәклеген әйтте. Төркиянең элекке Төркия түгеллеген белдергән Эрдоган, Төркия тулы хукуклы әгъза булмыйча торып, Авропа берлегенең глобаль актер була алмаячагын ассызыклады. Эрдоган шулай ук Авропа берлегенең Төркиягә карата карашын тәнкыйтьләде. Ул моны стратегик миопия дип атады. Украина эчке эшләр министры дүшәмбе көнне Русия һөҗүмнәрендә ким дигәндә 14 кешенең һәлак булуын һәм якынча 60 кешенең яралануын белдерде. Игорь Клименко Русия көчләренең 7 төбәктә 70тән артык һөҗүм ясавын, иң зур зыянның Харьков өлкәсендәге Мерефа шәһәрендә булуын әйтте. Клименко шулай ук Русиянең күп төбәктә энергетика инфраструктурасына һөҗүм итүен белдерде. Һөҗүмнәрне тыныч халыкны куркытуга юнәлтелгән махсус тактика дип атады. Фәләстин фотографы Сахир Алгора Газидәге гуманитар кризисны документлаштырган эшчәнлеге өчен 2026 елгы Пулитцер премиясына лаек булды. Пулитцер җитәкчесе бу эшчәнлекне тетрәндергеч дип бәяләде. Фотосурәтләр 2023 елның октябреннән бирле Газидәге җимерелүләрне һәм ачлыкны бик ачык чагылдыра. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия 8-9 май көннәрендә Мәскәү ел сайын 2нче Бөтендөнья сугышында җиңүне искә алу чараларын үткәргән көннәрдә Украина белән бер яклы утны туктатуны игълан итте һәм Киевка аны бозган очракта зур күләмле ракета һөҗүме белән янады. Русия илбашы Владимир Путин узган атнада АКШ илбашы Дональд Трамп белән телефон аша сөйләшкәндә беренче тапкыр утны туктату тәкъдимен ясады. Украина узган атнада Вашингтоннан бу тәкъдим турында мәгълүмат сораячагын җиткерде. Русия саклану министрлыгы дәүләт тарафыннан хупланган Макс хәбәрләшү кушымтасында булай дип язды. Русия кораллы көчләренең баш командующие Владимир Путин карары нигезендә 2026 елның 8-9 маенда утны туктату игълан ителде. Без Украина ягында аны үтәр дип өметләнәбез. Министрлык булай дип тәстәде: әгәр Киев режимы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгын бәйрәм итүне бозу өчен җинаятьчел планнарын гамәлгә ашырырга тырышса, Русия кораллы көчләре җавап итеп Киев үзәгенә киң күләмле ракета һөҗүме ясаячак. Без Киевтагы тыныч халыкны һәм чит ил дипломатик миссияләре хезмәткәрләрен шәһәрдән тиз арада китәргә кирәк дип кисәтәбез. Җавап итеп, Украина илбашы Владимир Зеленский Украинаның 5-6 майда Русия белән үз утны туктату режимын гамәлгә ашырачагын әйтте. X сәхифәсендәге язмасында Зеленский бүгенге көнгә кадәр Украинага Русия социаль челтәрләрендә расланганча һөҗүмнәрне туктату усулы турында рәсми чакыру булмады диде. Колумбия Милли казылма байлыклар агентлыгы
Кундин-Амарка провинциясындагы көмір шахтасында шартлауда 9 эшченең үлүен хәбәр итте. Моннан берничә атна элек кенә шахтага куркынычсызлык нисбәтеннән кисәтү ясалган булган. Шартлау Карбонера Лос-Пенос ширкәте тарафыннан эшләтелә торган Ла Кускиды шахтасында була. Колумбия милли казылма байлыклар агентлыгы һәлакәтнең газлар җыелу сәбәпле килеп чыгуы фаразлануын белдерде һәм 9 апрельдә мәйданны тикшерү вакытында куркынычсызлык чараларын көчәйтергә киңәш итте. Бу тикшерү барышында агентлык шахтада янау тудырырга мөмкин газларны, шул исәптән метанны ачыклаган. Исән калган 6 эшче җирле хастаханәгә озатылган. Колумбияда күбесенчә канунсыз рәвештә яки тиешле куркынычсызлык чаралары булмаган килеш эшләүче ачык һәм җир асты шахталарында еш кына җитди һәлакәтләр була. Быел 12-16 май көннәрендә Венада үткәреләчәк 70-нче Евровидение җыр бәйгесе өчен әзерлекләр бара. Израильнең катнашуына юнәлгән протест һәм бойкот чакырулары көннән-көн арта бара. Соңгы атналарда реакциялар урамчалары белән чикләнмичә, мәдәният, медиа һәм сәясәт мәйданында да чагылды. Конкурста турыдан-туры финалга узу хокукына ия булган илләрнең берсе һәм Израильнең катнашуы сәбәпле бәйгене бойкот итү карарына килгән Испаниянең дәүләт телерадио компаниясе РТВ 1961 елдан бирле үзлексез күрсәткән чараны быел турыдан-туры күрсәтмәячәк. Ирландиядә җыр бәйгесен бойкот иткән һәм аны күрсәтүдән баш тарткан илләр арасында. Евровидениены бойкот итүче илләр арасында булган Словениянең телерадио компаниясе РТВ Сло бәйге көннәрендә Фәләстин тавышлары тематикасында тапшыруны эфирга бирәчәген белдерде. РТВ Сло Фәләстингә багышланган фильмнар, документаль фильмнар һәм анализ программаларын күрсәтәчәген ачыклады. Португалиядә милли сайлап алуда катнашкан 16 артист, әгәр алар сайланса, Евровидениедә катнашудан баш тартачакларын белдерде. Артистлар Газида фәләстинлеләргә каршы геноцид башкаручы Израильнең Евровидение җыр бәйгесеннән тыелуын таләп итте. Грециядә төп оппозиция партиясе Сиризада хөкүмәтне Израильнең катнашу аркасында конкурстан чыгарга чакырды. Аның Газида геноцид башкаручы Нетаньяху режимы белән стратегик партнерлыгын тәнкыйтьләде. Мальтада исә 150-дән артык сәнгатьче һәм интеллигенция Израиль тыелмаса, илнең конкурстан чыгуын таләп итте һәм башкала Валлеттада геноцид өчен музыка юк шигар астында протест чарасы оештырылды. Италия дәүләт телевидениесе районының идари шурасының кайбер әгъзалары Европа медиа берлеген быелгы конкурска Фәләстин темасын кертергә чакырдылар. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Мөхтәрәм тыңлаучылары, бүгенге тапшыруыбызны ерак далалардан җил алып килгән аваз белән башлыйбыз. Җирнең хәтере бар диләр. Һәр адымда үткәннең кайтавазы, һәр көйдә бер милләтнең йөрәк тибеше сакланган. Бүген без шул кайтаваз изеннән барып Урта Азияның борынгы җирләрендә яшәгән халыкның, кара калпакларның тыныч кебек күренгән, әмма асылда тирәннән күтәрелгән тавышын тыңларбыз. Бер халыкны аңлау өчен аның яшәгән географиясына күз салырга кирәк. Чөнки география ул урын гына түгел, шул ук вакытта язмыш та. Кара калпаклар тарих буе Арал диңгезе тирәсендә, бүгенге көндә исә зур үлчәмдә Каракалпакстан җирләрендә яшәүләрен дәвам итәләр. Бу җирләр бер вакыт суның бәрәкәте белән сугарылган, балыкчы көймәләре булган, күчеп китү юллары һәм кәрваннар кисешкән урын иде. Ләкин вакыт һәр нәрсәне үзгәрткән кебек бу географияны да үзгәртте. Аралның сулары гына түгел, бер халыкның истәлекләре дә корыды. Фәкать Каракалпак халкы кипкән күл төбендә әле дә сакланып калган тоз кебек үз барлыгын саклый билде. Күченеп киттеләр, каршы тордылар, онытмас өчен аңлаттылар. Чөнки аларның мәдәнияте телдән телгә күчкән хәзинә иде. Һәр бишек җыры, һәр зар, һәр әкият үткәннән бүгенгә тапшырылган мирас иде. Кара калпак, кара төстәге баш киеме. Бу исем киемне генә түгел, шәхесне дә аңлата. Кара калпак аларның тарих дәвамында йөрткән горурлыгы, ныклыгы һәм бердәмлеге символы. Күк астында чиксез кебек тоелган далаларда бу кара калпаклар байраклар кебек күтәрелә.
Каракалпаклар, козаклар һәм нугайларга якын булган төрки халык. Аларның теле төрки телләр гаиләсенә карый, аеруча Кыпчак төркеменә хас үзенчәлекләрне күрсәтә. Бу тел аралашу чарасы гына түгел, хәтер урыны да. Аның эчендә дастаннар, элегия яшеренгән догалар яңгырый. Аларның мәдәнияте күчмә тормыш эзләрен саклый. Йортлар яки чатырлар сыену урыннары гына түгел, тормыш фәлсәфәсенең гәүдәләнеше. Аларның түгәрәк структурасы галәмне үзәктә янып торган ут җылылыкны, бердәмлекне символлаштыра. Һәр йортта гаиләнең йөрәге, һәр йөрәк мәдәниятне йөртүче. Каракалпаклар традицияләрендә табигать белән бәйләнеш тирән урнашкан. Җил аларның дусты, су аларның көзгесе, җир аларның анасы. Шуңа күрә табигать изләрен аларның барлык сәнгатендә дә күрергә мөмкин. Аларның тукымаларында дулкын мотивлары бар, музыкалары җил тавышын чагылдыра, сәхнә сәнгате аларның күченү юллары турында сөйли. Бер халыкны аңлауның иң яхшы ысуллардан берсе аның сәнгатенә күз салу. Чөнки сәнгать сөйләп булмый торганны аңлата. Ул күренми торганны күренә торган итә. Каракалпаклар өчен сәнгать җиткерү генә түгел, ул каршы туру, искә алу һәм яшәү формасы. Туку сәнгате Каракалпак мәдәниятенең иң борынгы һәм иң бай өлкәләренең берсе. Хатын-кызлар кулында җанланган келәмнәр һәм шигүләр әйберләр генә түгел, алар шулай ук хикәяләр. Һәр мотив мәгънә йөртә. Рәсем туй истәлеге турында, төс югалту кайгысы турында сөйли. Кызыл төс тормыш энергиясын, зәңгәр күкнең шиксезлеген, кара җирнең тирәнлеген символлаштыра. Каракалпак хатыны тукыган вакытта чынлыкта үз тарихын тукый, сабырлык һәм мәхәббәт белән. Шуңа күрә һәр тукыма шәхси генә түгел, коллектив хәтернең дә бер өлеше. Ул үткәннән киләчәккә сузылган, күренми торган күпер кебек. Музыка киресенчә Каракалпакларның җаны, аларның музыкасында ялгызлык та, каршылык та бар. Иң мөһим уен коралларының берсе булган дутар ике кылы белән гади, ләкин тирән тавыш чыгара. Бу тавыш кайвакыт күченү турында сөйли, кайвакыт мәхәббәтнең мөмкин түгеллеген. Каракалпак музыкасында жырау дип аталган шигырь сөйләүчеләр мөһим урынны алып тора. Алар дастаннарны буыннан буынга телдән тапшыралар. Алар сүз остасы гына түгел, шулай ук тарихчылар да, чөнки алар сөйләгән һәр хикәя халыкның үткәнен яктырта. Халык мәдәнияте аның үткәне белән бәйләнеше аша гына түгел, киләчәккә калдырган эзләре аша да мәгънәгә ия була. Каракалпаклар барлык авырлыкларга карамастан үз мәдәниятен саклап кала алган халык. Бүгенге көндә заманча дөнья йогынтысында күп гореф-гадәтләр үзгәрсә дә, аларның рухы шул ук кала. Бәлки Арал диңгезе элеккеге күркәмлеген югалткандыр, бәлки күченү юллары инде шул ук түгелдер. Ләкин каракалпакларның тавышы әле дә күтәрелә. Тукымаларында, музыкаларында, сәхнәләрендә. Һәм без бу тавышны ишетү белән аларның тарихының бер өлешенә әйләнәбез. Бүген без җил күтәргән ул тавышны бергә тыңладык. Бәлки юрта эчендә, бәлки дутар тавышында, бәлки келәм бизәгендә. Ләкин һәр кайда бер үк нәрсә бар иде: каракалпакларның мәдәни мирасы. Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Татарстан хәбәрләре. Татарстан Милли музее филиалы Татар китабы йортында беренче шәршәмбе дип аталган яңа проект гамәлгә куелды.
Татар информ агентлыгы җиткергәнчә, бу чара һәр айның 1-нче чәршәмбесендә зур булмаган фестиваль рәвешендә узачак. Беренче очрашуның темасы татар әдәбиятында хатын-кыз тавышы. Очрашу татар язучысы һәм тәрҗемәче Сәрвәр Әдхәмованың 125 еллыгын искә алып үткәрелә. Бу мини-фестиваль татар теле, әдәбияты, мәдәният һәм сәнгать турында заманча ирекле форматта фикер алышу урыны буларак та күзаллана, дип хәбәр итә Татар китабы йорты матбугат хезмәте. Татарстан башкаласы Казанда иске татар телен өйрәнүнең икенче очрашуы уза. Миллиард.Татар клубы иске татар телен һәм гарәп телен өйрәнүнең икенче очрашуын игълан итте, дип хәбәр иттеләр оештыручылар. Дәресләр үз шәҗәрәләрен өйрәнергә теләүчеләргә ярдәм итә, чөнки 20нче гасыр башының барлык метрикалары да диярлек иске татар телендә язылган. Моннан тыш, алынган белемнәр гарәп әлифбасын һәм тел мантыйгын алга таба өйрәнү өчен яхшы база булачак. Иске татар телен тарих фәннәре кандидаты академик Миркасым Госмановның укучысы Ильяс Мустакимов укыды. Барлыгы 5 очрашу планлаштырылган. Алар май һәм июнь башында булачак. Укыту фин татарларын укыту өчен Хельсинкида нәшр ителгән 1935 елгы әлифба ярдәмлеге нигезендә узачак. Русия Федерациясының Самар өлкәсендәге тарихи мәчеттә шәҗәрә төзү лекциясе үткәрелде. Татар информ агентлыгы белдергәнчә, соңгы елларда гаилә тарихын үз тамырларына өйрәнү көндән-көн популярлаша бара. Бер яктан, моны дини традициялар белән бәйләргә мөмкин, икенче яктан, күп кенә архивлар һәм саклагычларның үзләрендә булган мәгълүматларны цифрлаштыра һәм аларны интернеттагы махсус сайтларда урнаштыра башлауы да генеалогияны популярлаштыруга ярдәм итә. Чөнки әлеге мәгълүматлардан ачык рәвештә файдаланырга була. Бу хакта Самараның Бердәмлек газетында Донияр Сәйфиев яза. Шушы һәм башка күп нәрсәләр турында тарихи мәчеттә узган очрашуда Казандагы 7 буын генеалогия үзәгенә нигез салучы һәм аның җитәкчесе Рамил Габдрахимов үзенең лекциясендә сөйләде. Үзбәкстан башкаласы Ташкентта Улугбек исемендәге Милли университеты бинасында Каюм Насыйри исемендәге Мәдәният мәгърифәтчелек үзәгендә татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның туына 140 ел тулу уңаеннан әдәби кичә булып үткән. Бу хакта Татар информга кичәнең алып баручысы, Татарстанның атказанган мәдәният эшлеклесе Ташкентта Каюм Насыйри исемендәге үзәк җитәкчесе, җырчы, Үзбәкстан телерадиокомпаниясендә Бәйлүр Чишмә татар радио тапшырулары авторы һәм алып баручысы Райхан Маннапова хәбәр итте. Татарча диктант язудан башланган әдәби кичәнең икенче өлешендә шагыйрь иҗатыннан иң күренекле әсәрләр тәкъдим ителгән. Америка Кушма Штатларында Сан-Франциско татар яшьләре татарча журнал чыгара башлады, дип хәбәр итә Азатлык радиосы.
Олар аны доим ясарга ниятли. Журналда Америкадагы татарлар тарихы, татар язучылары, оларның әсәрләре дә урналган. Сан-Францискодан татар яшьләре Шәфәк исемле татарча журнал чыгарды. Олар аны татарларның очрашуында тәкъдим итте. Сан-Франциско татар оешмасы бу башлангычны куанып кабул итте һәм бу эшне башкаручыларга медианы яшәтергә кирәк дигән үгет насихат биргән. Журналда әзерләүчеләр Өмет Чапан оглу белән Хейли Акчура. Икесе дә татар, икесе дә Сан-Франциско татарлары тормышында актив катнашучы яшь кызлар. Журнал ике телдә әзерләнгән. Мәкаләләрнең бер өлеше татарча, латин имласында тәкъдим ителгән, бер өлеше инглизчә. Журналны чыгаручылар татарча булуы туган телне яшәтү өчен кирәк дип аңлаттылар. Инглиз теле ул бәлки татарлар белән кызыксынучы американнар булыр. Аларга уку уңайлы булсын өчен инглизчәдә язылды дип белдерделәр. Кызлар Аккыш татарлары, аеруча яшьләр арасында да ана теленә белүчеләр сирәк, белсәләр дә әдәби телдә уку аларга авыр диләр. Азатлык радиосының элекке журналисты Алсу Кормаш быел Джеймс Фолли оешмасы тарафыннан бирелә торган матбугат иреге дөнья бүләге белән бүләкләнә. Бу бүләк журналистларны яклау һәм матбугат иреге өчен алып барган эшчәнлек өчен тапшырыла. Матбугат иреге бүләген алу һәм гаделсез рәвештә тоткарланган журналистларны өйләренә кайтару миссиясына кушылу зур дәрәҗә ул, диде журналист. Аның белән бергә бүләк Алсуның ире Павел Буторинга да бирелә. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авасы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштыруыбызны киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. TRT Türkiye avazı dünyanın her bucağında tәүлек буе сезнең белән. Мактарам таңышар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.